Эшкә керәм диеп жүрде дәгем монда нигә скорый помощька, медосмотр үтәм диеп жүрде. Безне ничек конкретно көне килеп җиткәч кенә әйберләр җыярга дип кенә шул вакытта гына әйтте. Үзе монда нәрсә контракт төзеп военкоматта шулай торып китте. И сразу передовойга да эләкте ул. Теге штурмовойда нидә булды, ранение да алып чыкты. Нинди ранение алды? Теге үпкәсендә фосфорный шариклар диде ул, и нидә дә язылган, теге карточкасында да язылган, ул миңа җибәргән яны, аннары кабырга арасында осколок, аны тәки алмадылар шул көенчә. Әйе. Нидә генә госпитальдә генә ятты да, уколлар ниләр генә ясыйлар, нәрсә дип. Аны кире җибәрделәр. Без көткәнек бик монда кайтмасмы, Мәскәүгә кайтмасмы дип, Мәскәүгә барып та кайтырбыз дип, никәнек булмады. Үзе чыккач, үзе хәбәргә чыкканнан соң гына аралашабыз. Хәбәрләрен ничек көтеп аласыз? Ой, көне-төне телефон инде. Йоклыйбыз бергә. Бөтен җирдә шул инде. Үзеннән калмый инде. Кызым миңа шалтыратса, аннан хәбәр юкмы дип, ул миннән сорый, төрле вакытлар була инде, алар ничек микән дип әйтәсең. Ул миңа шалтыратса, мин сорыйм инде. Безнең бит әле кияү дә шунда. Бер гаиләдә 2 кеше. Әйе. Шуңар күрә теләсә нинди вакытта шалтыратса телефон, йөрәк җу-җу итеп куя инде.